Посмотрите сами, какой кошмар. То есть там дырки есть, там есть мыши. Юдина бистәсендәге вокзал яны урамы 29-нчы йортта яшәүчеләр түземсезлек белән яңа фатирга күченүне көтә. Торак авария хәлендә тәрәзәләрдән җил өрә, подъездда тычканнар йөри, куркыныч дип зарланалар. Вся плесень, вот здесь плесень. Эш бүлмәле фатирда яшәүче 5 бала анасы Юлия Садыкова дымлыктан зарлана, диварлардан абойлар куып төшә ди ул. Ут үткәргечтәге кыска ялганыш сәбәпле янгын да чыккан. Мондый шартларда яшәү сәламәтлеккә зыянлы ди хуҗабикә. Дети дышат этой плесенью. Балалар да без дә күгәрек сулап яшибез, үпкәләремә зыян килде. Һаман авырыйбыз, газапланабыз инде. Кышкы көне монда бик салкын була, без туңабыз. Яңа квартирага тизрәк барасы килә. Доски шытыр ходят. Ә бу инде күрше 31-нче йорт, ике торакында тимер юлда эшләүчеләр өчен 50-нче елларда төзегәннәр. Людмила Таланова яши торган йортның нигезе үк җимерелгән. Подвала у нас нету. Подвал юк, трубалар җирдә ята, кышыналар шартлый. Агач идәннәрне алып тишелгән җирең менә ремонтлыйлар. Якында тимер юл уза, өйдә поездда барган кебек селкенәсең. Агач баскычлар, тотынырга да куркып торырсың, менә шундый селкенеп торучы тоткычлар. Әйтерсең дә йорт төзелгәннән бирле ремонт күрмәгән шундый трубалар, диварлардагы ярыклар, мондый сыйфатлар авария хәлендәге торакның барсына да хас. Тимер юлчылар урамы 14-нче йортта шул ук хәл. 1939 елда ук төзелгән әлеге торакта яшәүчеләр монда инде түшәмнәр җимерелә ди. В один прекрасный момент буду, может быть, спать, и меня завалят. Любовь Фадеева иртәгә үзен нәрсә көтәсен белми, йорт 2013 елда ук авария хәлендә дип танылган. Согласно на переселение. Әлбәттә без күченергә риза, шартлар торырлык түгел бит. Газны да кисеп киткәннәр. 2010 елда монда күченгәндә газ юк иде инде. Казанда 2012 елдан бирле авария хәлендәге торактан күчерү муниципаль программасы эшли. Бу 2017 елга кадәр торырга яраксыз дип танылган йортларга кагыла. Салават күпере микрорайоннан фатирлар бирү каралган. 2023 елга кадәр исәпләнгән программага 1 миллиард сумга якын акча бүленгән. Жителям аварийных домов бесплатно... Авария хәлендәге торакта яшәүчеләргә бушлай яңа фатирлар бирелә. Искесендә ничә бүлмә булса, яңасында да шул кадәр. Ләкин яңа торакның мәйданы 30-40%-ка күбрәк. Бу квадрат метрлар халыкка бушлай бирелә. Авария хәлендә булып танылганнан соң әлеге йортларда фатир алган кешеләргә исә компенсация генә каралган. Аның күләме бәйсез экспертиза ясалгач билгеләнә. Программа башта 2025 елга кадәр исәпләнгән булса, республика җитәкчелеге ярдәме белән ул 2 елга кыскартыла. Огромное социальное значение этого национального проекта. Торакка кагылышлы илкүләм проектның социаль әһәмияте зур. Аның нигезендә без үзебезнең җирле программаларны булдырабыз. Бу максатларны тормышка ашыру өчен акчалар бүленеп бирелер, кешеләр төзек, уңайлы йортларга күченер дип ышанабыз. 2017 елның гыйнварыннан соң башкалада тагын 52 йорт авария хәлендә дип табылган. 1000 артык кеше яңа фатир көтә. Аларны 2023 елдан соң күчерәчәкләр. Динәк Самдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.